Айдар Кәримов фермер хуҗалыгында 80 баш бузау бар. Фермер бузауларны үрчетү, симертү юнәлешендә эшли. Маллар торагын узган ел төзегән. Торакны эш башлаучы фермер гранты хисабына сафка бастырган. Элекелектән хыял бар ие. Ихатада ЛПХ мал тотадырык, уншар баш. Шулар хыял бар ие олы ферма ачарга. Безнең государственный программа грант нык булышты. Начинающий фермер программасына катнаштым. Шулай ферма төзедек. Фермерның 180 гектар җире дә бар. Киләсе елга әлеге участокта печән үстерергә җыена, ә быел азыкны сатып алган. Мсем районында бүгенге көндә барлыгы 4491 баш мөгезләр үтерлек. Шуның эчендә инде 1672 баш савым сыеры исәпләнә. Безнең инде основной мал башлары Август Муслим агрофермасында. Аннан соң инде фермер хуҗалыкларында 7-8 фермер хуҗалыгы бар. Безнең инде Калимуллин эшли башлаган беренчеләрдән булып, ул Герифорд токымлы үрчетү буенча. Аннан соң инде соңгы 20 елда 2 грант тотып, инде берсе Шакировлар, берсе Керимовлар менә бүген ферма ачабыз. Алар 80 шәр баш мөгезләр үтерлек исәпләнгән ферма җиткезделәр. Районда маллар саны арткан, шуның бәрабәренә ит җитештерү планы да арттырып үтелгән. Шулай да ит җитештерүнең күп өлеше кышчы фермерларга туры килә. Үз эшен булдыручылар, фермерлык хәрәкәтенә кушылучылар саны арту сөенечле. Районның салым базасы тулылана. Шул ук вакытта яңа эш урыннары да барлыкка килә дигән сүз. Авылда төпле фермер буламы, ул хуҗа дигән сүз инде. Ул значит бу авыл тирәсендә берничә кешегә яңа эш урыны була дигән сүз. Менә күрәсезме, территория көрелеп, сөрелеп чистартылып куелган. Значит, бу фермага юл ачса, ул авылына да юл ачачак. Кирәк кешеләргә ярдәм итәргә аның техникасы да бар. Кирәк булса юлын ачарга, кирәк булса кайдадыр әйберсен илтеп түгәргә, тиресен таратырга. Нәрсә булса да алар печән чабып бирергәме, салам җыеп бирергәме, шу нәрсә генә булса да алар ярдәм итәләр. Эш башлаучы фермерларга дәүләт тә ярдәм кулын суза. Хөкүмәт программалары, грантлар тәкъдим ителә, район тарафыннан да эшмәкәрләргә ярдәм күрсәтелә. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.